Алдагы кытлау сәламебез кабат Тольятти шәһәренә аша. 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән хөрмәтле милләттәшебез Ульбекова Наҗия Ахметовнаны кытлап, бу юлы җылы теләкләрен Тюкаевлар гаиләсе, бер туган кардәшләре Наил тормыш иптәше Гөлсинә, уллары Илмир тормыш иптәше Альбина, балалары Динар һәм Айлана, улы Ринат һәм Надя җиткерергә ашыгалар. 60 ел элек кадерле апабыз булып якты дөньяга безнең өчен бик кадерле булган сөекле кешебез аваз сала. Татар Сайман авылында аның балачак, яшүсмер һәм яшьлек еллары да уза. Мәктәпне тәмамлап, ул Сызрань шәһәрендә тегүче һөнәрен үзләштерә. Матур гаиләләрендә бер уллары һәм кызларын тудырып, чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы, апабызга парлы канат кагырга язмаган булган. Бүгенге көндә инде ул 10 елга якын Тольятти шәһәрендә яшәп, заводта хезмәт итә. Лайыклы ялда булуга карамастан, ул тик тора белми. Һаман балаларым дип акталып дөнья куа. Матур гомерен аның 6 оныгы бизәп яшиләр. Безнең кадерле кешебез салкын кыш аенда туса да бик җылы күңелле һәм олы йөрәкле кеше. Аллага шөкер, дөньяга әнкәебез тудырган баласы бик михрибанлы, аны хакын хаклап яшәүче, бар кардәшләренә дә ярату, хөрмәтләү хисе белән караучы булды. Шөкер Аллага, бер генә көндә аның өчен әткәй-әнкәйнең йөзе кызармады. Еракларда яшәсә дә, ул барыбызның да хәлен көн сайын белешеп яши, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Гаиләсендә ул хөрмәт ителгән әни, эшендә дә аны бик яраталар. Кадерле, сөекле кешебез, рөхсәт ит ихлас күңелдән сине матур туган көнең белән котларга. Туган көн ул шатлыклы да, сагышлы да бәйрәм бер рәттән. Чөнки һәр туган көн сайын яшь арта, ләкин синең яшең арту бары тик файдага гына. Бәхетле булып, туганлык хисләрен сүрелдермичә, шатлык кайгыларыбызны, серләребезне бүлешеп, матур килеш аралашып яшик алдада. Бар хыялларың чынга ашсын. Балаларың, күз нурларың синең йөрәгеңне тынычландыра ала торган шатлыкларың булсыннар. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Ни соң апа туган көннәр, алар бит һәр ел килә. Бүген синең туган көндә кояш елмаеп килә. Сизәсеңме, сине җилләр сыйпап узды иңеңнән. Бу без идек, җибәрдек бит җылы сәлам үзеннән. Барысы бар, саулык кына бер Аллам кызганмасын. Күңелләрең сагышлардан, сагнулардан тулмасын. Ак-караны айырырга инде күптән өйрәнгән, балалар үсеп буйга җиткән, туйлары да көйләнгән. Олыларны хөрмәтләргә, кешеләрне көйләргә, оныклар шау-гөр кидерләр Алла бирсә өйләрдә. Барысы да өлгергән дип әйтүе генә җиңел. Түзеп тора аламыни апабыз синең күңел? Тормыш әле дәвам итә, тик сәламәтлек кирәк. Бер урында сабыр гына ничек торсын ул йөрәк? Язсын һәр чак бер-береңә хөрмәт белән дәшәргә, яратып һәм яратылып, яшәргә дә яшәргә. Хөрмәтле Наҗия Ахметовна, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Балачак иң матур хатирә, уелган мәңгелек хәтергә. Беренче сүз итеп апаем, әни дип өйрәткән әйтергә. Апаем, әнием, урынына калган. Апаем, бердән бер, апаем, син минем. Апаем, шуңадыр күңелем түренедә, җыр булып яңгырый исемем. Җитәкләп йөрттең кулымнан, каз бәпкә сукмагы юлыннан. Шул йөргән су буе боланна, чакмас кебек мәңге уяннан. Апа
Апайым, әнейім, урынына қалған. Апайым, бірден бір, апайым, сен менің. Апайым, шуңадыр, күңелім түренде, жыр болып яңғырый исемім. Әнейден күшкендір өзіңе, қараймын серпіліп көзіңе. Тек сенің қараштан тұям мен, әнейім жаласын бүгінде. Апайым, әнейім, урынына қалған. Апайым, бірден бір, апайым, сен менің. Апайым, шуңадыр, күңелім түренде, жыр болып яңғырый исемім. Апайым, әнейім, урынына қалған. Апайым, бірден бір, апайым, сен менің. Апайым, шуңадыр, күңелім түренде, жыр болып яңғырый исемім. Апайым, әнейім, урынына қалған. Апайым, бірден бір, апайым, сен менің. Апайым, шуңадыр,